Онтан биһи бири битин салгыбыт ол курдук кулун тутар 30-31 күннергер мән хаңалас улуугугар хотун төңөлүгө карайан 2-19 тен күрәктеһи болары турар. Бу туһунан биһиха бүгүн кепси келлилер бу күрәктеһи териячите Накинти Федорович Барашков, оны өлөкмө командатын бересте битиле Алексей Валерьевич Куприянов. Үтү хассырдын. Үтү хассырды бул. Караян улахан бирайы 2-13 сылактан хагаланытылар. Бу 2-13 сылак. Бу проектта хүдән улатта бу гай күрәктеһиттен хагаламы 5 масыгаттан хагаламы күрәктеһи 2-13 сылактан. Терин итә аны бу билген күрәктеһи урут барыстой маны беленмәкән келән кытталлар да ары волтан барама кыттан кирем бар. Билин онды болбака уже профессиональный хогус уровеньга бадылар. Уже силюстреблен оңостоллар. Онда бу кас әлбә улустарга престижтебала бара үлеләннәр бәйрәм күрәктеһи тереннәдә бу суперфиналга тимсәре хидәләр. Диба Алексей Валерьевич, әһеге өлөкмә командата бу кахаңыттан кыттагыты караянга төһө белемнәнән кәләгәти җавылтугна. Ата бу караян этәргә курдык җаны ген түмшәр. Бу 2-17 сылтан кыттабыт. Бастыгытын беге сунтарга кыттыбыт. Мен этаптарга пристемы деген. Онда кыйын бәбидин кадары улаган күрәккә кардык битен бу якуска горакка белән кыттыбыт 2-17 сылга. Онда мета кары этаптарга местрес битеген. Онда булдырын намга болбут күрәккә ме келен ме бир этапка кыйын турабыт. Тен элбә команда кыттара җибе турдык аны бисиһи түмсүй җибе курдык этәккә онда этәбе курдык интерене дана күрәктәргә. Бәбидин көддөрөбөт аттар дәүләтләрен белемнән элдерен сибәсеген оны хылы түмсә бие WhatsApp-ка ген бардыгар социаль секен бәбидин көтте бисәбит көсәбит кем кадак вакытта ген нәтер курдык бу күрәгәмә үчүй. Ата быелгы бу балара турар күрәктәр уратата токканай. Бу этен хабының будук ари уровеньга такканы бит, о будук быел бир спорт, кас бидди спорт көрүндәндә, разрядтанда кыйын булар. Аны быелгы күрәктәһигә бу российский уровеньнак разрядтыралар булыктара. Үз разряд, 2 разряд аттан бу караянга кыттаннар, республика чемпионаты кыттаннар. Кандидат мастера спорта бу болалар холбора. Жаугантан аны теким болар пока билбет. Олихим болана о касар хылна хим болалар. Бу харазы дим болбаттар. Онда да мастер спорта Российской Федерации автомобильного спорта ден бола хатта Россия тахамна күрә хабарын кыттыгында. Онда да сылтан кыттачылар әлбәнихелләр булу ди. Онда кыттачылар әлбәнихелләр онда бу бастан эдер олаттар эдер чатта хыстаннарлар. Онда бу 16 ел ден биремер атта ден эдер чатта кытталар бастан уштурман болган ойгорларны кытталар онда икисме хылгар уже масналар бәдә келәләр. Инде онтан токпай. Онда конечно конкуренция бах. Ханның бар спортка булыр кыттык. Но химияттан бат бахарар турбус солун жебевка масына хаваттамака халын сеп наналама менне онды Онда Антон билген бу кыттын багалактар хаяпканы ханна кедер. Бехтен РАО Караян ден бу региональная общественная организация автолюбителей республики Саха-Якутия ден Караян ден сайтапыт РООА 2.3.ру ден онда киддакаттан балахинды баны көрөгөн, историяны көрөгөн, онда заявканы берген. Онда быйылгаттан бу иномарка джип масала жөндөр мекилдер бит. Онда анан булынгаттан бихикенеңерде бу кытта хаҗалар. Ненем хидах токтар бойдар хидах тимсилектер оло. Тәнгә бедреге тап туспа беребит. Онан кыттандар медиа быйыл кимере кандидат мастер спорта булу. Онна кахан канна боларын Себиде асганат яха карашлы. Быйыл атын бу мен калас бир булган хамы булган херигер утбар быйыл негәр сыгындырга дитек кайып катын төңгүлгән. Дәл бән хелик тулалан оларын херигер утбар. Инде бу хери хагана арт Аляска уны Сибирь воздушный тугар инде аэродром бар бит. Ол көйлөр итүләр. Аны көйдө көрәшүләр битер. Яхам сюрпризтер көтәләр, биристер көтәләр. Аны мәне хаҗвакар ие, улган биристер яны сабары кытысы. Яха мактал бу итнәри гитен сетиләре багарабыт.